Зачем сез даете деньги дә акчаны, обратно аласыз бездән дип, менә пенсионерларга. Путину что надо? Хочу, чтобы наше правительство было как в Арабских Эмиратах, чтобы было все для народа. Нишләп пенсионный возрастны арттырдыгыз дип әйтермен инде. Когда среднего класса станет больше, чем бедного класса. Әйтер идем, нигә күтәрде пенсионный возрастны? Самый главный вопрос, бөтен кеше хәзер страдать итә, прям җылыйлар. Менә авыруларга, инвалидларга игътибар күбрәк булсын иде. Чтобы у нас жизнь была получше пенсионеров, чем как сейчас. Чтобы чиновников убрали, недостойных ни зарплату, их ни премии все, а пенсионерам бы раздали. Чтобы пенсионеры жили как за границей, раз нас сравнивают как за границей. Ну, не знаю, когда с олигархией немножко разберется хотя бы, чтобы... Ну и, ты знаешь, вот мне кажется, Путин живет на своей орбите, а многие, как сказать, под собой многие проблемы, может быть, и видит, но ничего сделать не может. Слишком у нас воров много. Вот это бы почистить и немножко народу дать получше возможность жить. То есть не все зарабатывают 70 тысяч, как он, наверное, думает. Чтобы зарплаты были побольше. Ул татарча аңламый бит. Аллага шөкер, Аллага шөкер, бер яхшы ни булды. Эчми, тартмый, спорт белән занимается. Да. Как мин кебек. Молодежны к себе тянет. Әйе. Что он думает про будущее России? Квартплатны күтәрәләр, күтәрәләр. Пенсия әйттеләр. Субсидияларны еш алдылар. Проездные дороже. Ну что, жизнь ухудшается. Исәнмесез дияр идем, исән сау булыгыз дияр идем. Эшегез бик нык и полезный. Что дальше будет с пенсиями, с пенсионной реформой? А так вроде все нормально пока. Слава богу. Мин аларга шундый сорау бирдем, бигрәк авыр бит пенсионерларга яшәргә. Менә минем бер үзем калдым, ирем дә үлеп китте. Ирем эшләгәндә пенсия алганда уңайрак иде әле. Хәзер менә концы концами свожу инде. Менә нишләп, ничек шулай иттереп авыр бит инде пенсионерларга торырга, торырга. Ничек инде алай иттереп пенсияне бер генә мең күтәрде дияр идем. Әйтер идем, җаным, менә 10 мең тәңкәгә аена 31 көнгә 10 мең тәңкәгә син яшәп караганың бармы? Яшәп кара әле, дип әйтер идем.